Исәнмесез. Казан артында бер авыл булган. Анда тавыклар җырлый торган булган. Авыл кырыннан караңгы урман булган. Урманда төрле җәнлекләр, шүрәлеләр булган. Бу авылның бер егете киткән урманга утынга ат җигеп. Утыны кысканда шүрәле келәп чыга. Бик куркыныч. Бармаклары озын. Ул егетне кытыклап үтерәм ди. Егет әйе ди. Миңа ярдәм ит ди. Бар ди бармакларны бүрәнә ярыныгына аттык. Ул тыга. Егет кулын кыстыра һәм китеп бара. Шүрәле кычкыра, үтерәм ди егетне. Шуннан соң моның дуслары килә, шүрәлеләр. Шуңа әйтә, "Ве сине кем нәрсә эшләгән ди? Былтыр кысты мине ди. Эй, Сантай, былтыр кысканны сөйләмиләр инде быел ди." Бетте.